Дөрес укы. Читай правильно. Күр. Күрсәт. Күрсәтим. Күрсәтимме? Бел. Белгән. Белгәнем. Белгәнемне. Ди. Дигән. Дигәнем. Дигәнемне. Акбай малайны нәрсәгә өйрәтә? Танышу. Күрсәтим дигән идем русча белгәнемне. Әтәч тә аңламады привет дигәнемне. Кикерикүк диде дә очты-кунды киртәгә. Акбай әйтә, татарча исәнләш ди иртәгә. Рәшит Бәшәр язган. Яңа сүзләрне сүзлекләргә язып куябыз. Кунды. Взлетел. Киртә. Жерть. Изгородь.